Буа районының Нұрлат ауылында икенші балалар мәйданчығы төзелде. Ойын зонасы ауыл халқының өзара салым ақшасына ясалған. Яңа мәйданчықта балаларға нинди ял итү шартлары тудырылғанын хәбәрчілеріміз дә көріп қайтты. Уңайлы кымлык, тағаннар. Яңа уен мәйданчығында теләсә кайсы яшьтәге бала үзенә маугу таба ала. Рәминә Әмирханова дәресләрдән соң бирегә килергә ярата. Монда аңа бик ошый. Без әле белмәдек, что монда ясыйлар. Сначала клубка йөридек әле. Балаларның махсус билгеләнгән урында уйнауына әти-әниләр дә сөенеп туя алмый. Саф һава, барысы да бергә җыела. Җиһазлар күп төрле, иминлек кагыйдәләре дә үтәлә. Там не было песочницы, он был маленький. Так как у меня ребенок маленький, больше мы предпочитаем песочницу, и поэтому... Элеккеге мәйданда балаларга уйнар өчен кымлык юк иде. Монда барлык шартлар да тудырылган. Бик әйбәт, балаларга әйбәт, балалар бик уйныйлар. Мәйданчыкны быел җәй ясаганнар, бер ай эчендә үзара салым акчасына төзегәннәр. Һәр кешедән 200 сум акча җыйганнар. Дәүләт ярдәме белән әлеге сумма 4 тапкырга арткан. Авыл халкы белән бергә тагын бер уен мәйданчыгы төзергә булдык. Аны 5-нче күчмә колонна оешмасы ясады. Сүз уңаеннан җирлектә үзара салым акчалары 100%-ка җыелган. Балалар мәйданчыгы төзелешенә 300 мең сум акча тотылган. Киләсе елга үзара салым акчасын авыл юлларын ремонтларга тотарга планлаштыралар. Алия Галиуллина, Камиля Мусина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа районы.